Чӑваш чӗлхи пурчухне тӗнче путмейн. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыру 20-йыл татар әдәбияты классика, Татарстанның халық язучысы, драматург, шағир, тел әдәбият галиме, күрнекле фольклорчы Нәқи Сәнбәтнең тормыш һәм иҗат юлы хакында. Біз халықтан айрылмаған, халық бізні ұнытмаған, ташламаған. Һәм ул һаманда өмет күзен бізге, ягъни үзе таныған ышанычлы язучыларына текәгән. Біз халық белән һәм халық безнең белән. Біз аның өчен яздык, яшәдек. Әхмәт Нәқи Сираҗетдин улы Закиров 1899 елның 29 декабрендә элекке Уфа губернасының Златоуст өязе Малаяз авылында Сираҗетдин мулла гаиләсендә дөньяга килә. Балалары арасында айрыша зиһенле булып үскән Әхмәт Нәқине әтисе Зурдин галиме, яки һич югы үзе кебек абруйлы мулла итәсе килә. Шуның өчен өй шартларында 2 ел укырга, язарга өйрәтеп, 1 ел авылда үзе ачкан җәдид мәктәбендә башлангыч белем бирә. Аннары 1909 елда 9 яшьлек малайын Уфа шәһәрендәге Хәсәния мәдрәсәсенә илтә. Татар матбугаты, әдәбият, театр сәнгате зур үсеш алган кызыклы еллар була бу. Әдәбият мәйданына Габдулла Тукай, Мәҗит Гафури, Гаяз Исхакый, Галиәскәр Камал һәм Фатих Әмирханнар килә. Кичкенәдән үк шушы милли мәдәни рухны күңеленә сеңдереп үскән Әхмәт Нәқи Хәсәния мәдрәсәсендә укыган елларында ук дәртләнеп шигырьләр яза башлый. Һәм шәкертләр арасында шигырь чыгаручы булып таныла. Исәнбәтнең шагыйрьлек даны башка мәдрәсә шәкертләре арасында да тарала. Ул вакытларда мәдрәсәләрдәге шәкертләрнең шигырь дәфтәрләре белән танышкан Шәйхзада Бабич соңрак Исәнбәткә багышлап шундый шигъри юлларда яза. Мин сине тәбрик итәм шигырың белән, Әхмәт Нәқи. Бик шат улдым, мәмнүн улдым сиңа, рәхмәт Нәқи. Нәқи аганың әдәбият дөньясына беренче адымнары әнә шулай бик иртә һәм кыю башлана. Ул киләчәк буыннарга әйтеп бетергесез әдәби мирас, чиксез байлык калдыра. Милли тәрбия мәсьәләләре турында тирәнтен уйлана һәм аның концепциясендә эшли. Һәр башкарган эшендә халкына карата чиксез мәхәббәт ярылып ята. Киләсе сюжетыбыз да әлеге хөрмәтле шәхсебез хакында. Тапшыруыбыз кысаларында Галимә Миләүшә Хәбетдинова белән еш хезмәттәшлек итәбез. Нәқи ага Исәнбәтнең иҗатын яктыртуга алынганбыз икән инде, Миләүшә ханым ярдәменнән башка булмас. Ул чын мәгънәсендә гомерен әлеге әдипне өйрәнүгә багышлаган шәхес. Нәқи ага Исәнбәт ул татар халкының горурлыгы. Ул безнең энциклопедия галим. Төрле өлкәләрдә безгә җитди хезмәтләр калдырган галим һәм біз аның мирасын барлап, саклап, киләсе буыннарга тапшырырга тиешбез. Иң шундый менә фәнни хезмәт буларак танылган 41 елда инде менә бу Табышмаклар китабы. Күз алдыга китерегез, Васила Мандоки дигән галим Будапештта 68 елда әйтә, койда бу хезмәтне таба алам мин. Миңа менә бу Табышмаклар китабы кирәк. Венгриядә аны эзлиләр бу хезмәтне. 41 елда чыккан хезмәтте ул монда хотлар язып, зинһарчы миңа җибәрегез дип. Исәнбәт эшен туктамый, сугыш елларында да ул бик күп драматик әсәрләр яза һәм фольклор өстендә эшли. Нәқи аганың тормышы үзе бер гасырлык тарих. Ул шул дәрәҗәдә хезмәт сөючән кеше булган ки, тәүлегенә 16 сәгать язу өстәле артында эшләгән. Аның калын мәкаләләр җыентыкларын күргән кешедә бу факт һич шаккату уятмас. Алар бергә язучылар белән Булгарга да барып кайталар, экспедицияларга да барып кайта. Ул мирасны шулай туплап җыя һәм инде сугыштан соң анда шундый зур хезмәте, аның орден Ленинга лаек булган хезмәт, аның 3 томлы мәкаләләр басылып чыга. Һәм тагы 70 елда зур итеп практически 4000 ярым табышмакларны туплап, ул бастып чыгара татар табышмаклары дигән хезмәтне. Һәм менә
bir галим да бүген безнең гуманитар фәнендә галим мактана алмый, менә шундый яулаган даны белән Вашингтон галиме, төрки телләр белгече Николай Поппе бер журналда Исәнбәтнең татар халык табышмаклары хезмәтенә карата рецензия бастыра. Ул галимнең эшен гаять югары бәяли. Ну, рецензияда бу күләме белән генә инде менә сукланмый, нык калмый безнең Николай Поппе. Ул яза Нәкый Исәнбәт табышмакларны анализлау өчен теория төзегән галим дип бәяли аның хезмәтен һәм бу теоретик менә материалларны төрле табышмакларны анализларга кулланырга була дөньяда дип язып калдыра үзенең менә хезмәтендә. Чит ил галимнәренең безнең Исәнбәт хезмәтләренә соклану очраклары шактый әле. Миләүшә ханым бу очракларны берәм-берәм санады. Васыл Мандоки бик үтенә инде Исәнбәттән аңа 3 том мәкаләләр китабын җибәрергә дип, ләкин Исәнбәт занавес бит инде железный. Төрмәдә утырган кеше аңа за границага йөрү, переписка ясау тыела. Инде Исәнбәт Сайфи Кудаш аркылы менә бу мәкаләләрнең 3 томнигын җибәрә шитилгә. Һәм шунда инде уңай рецензияла һәм Васыл Мандоки телефонограмма ясап, безнең СССРга, Шалтырата Уфага, Исәнбәткә мин шундый бүген бәхетле 2 китабыгыз да миңа килеп җитте. Табышмаклар китабы инде һәм бу аның мәкаләләр китабы. Күрәсез, инде Исәнбәт СССР кысаларында гына энциклопедик галим булып кына танылмый, аның хезмәтләре дөньяга чыгып, инде үрнәк хезмәтләр төзегәне турында инде менә галимнәр бу турыда инде беләләр. Исәнбәткә дөньяның төрле почмакларыннан хатлар ява. Барысы да аның хезмәтләренә таң калуын белдерә. Шунысы кызык һәм шул ук вакытта кызганыч та. Безнең илдә бик сирәкләр тарафыннан гына яклау тапкан мәгърифәтче чит ил галимнәре арасында бөеклеккә ирешә. Исәнбәтнең чираттагы саллы хезмәте татар теленең аңлатмалы сүзлеге. Кызганычка ки, галимнәр ничек инде ул Исәнбәт үз исеменнән татар өчен татар халкының аңлатмалы сүзлеген бер үзе төзергә тиеш дип, бу институт өчен без үзебез башкарабыз дип Исәнбәткә бастырга ирек бирмиләр. Һәм үзегез беләсез, 70нче елларда гына басылып чыга татарның аңлатмалы сүзлеге. Ләкин рецензияларга без карасак, Латыф Җәләй кебек галимнәр бу сүзлекне аңлатмалы сүзлек түгелү, бу татарның энциклопедик сүзлеге дип бәяләп калдырганнар рецензияларда. Һәм ул әле дә басылмыйча ята, мин инде хыяланам, электрон рәвештә бастырга дип бу аңлатмалы сүзлекне, чөнки күпме югалган сүзләр бар. Миләүшә ханым әлеге сүзлекнең актуальлеге бүгенге көндә дә бәхәссез дип саный. Ул безнең киләчәк буыннарга бик кирәк. Халкыбызның рухи байлыгына ирешкән кешеләр бик аз. Алар арасында Нәкый Исәнбәт аерым бер мактаулы урын тота. Гомере буе ул халык җәүһәрләрен, мәкаль һәм әйтемнәрне, мәзәк һәм табышмакларны, җыр һәм такмазаларны бөртекләп җыя. Ул бу эшен 20нче елларда аркасына 5тәр асып, авылдан авылга йөреп башлый. Фольклор әсәрләре галим кулына килеп кергәнче әле эшкәртелмәгән асыл таш кыяфәтендә була. Ә Исәнбәт эшкәрткәч, алар өнҗе бөртекләренә әверелә. Галим беренчеләрдән булып татар табышмакларын зур күләмдә фәнни эшкәртеп бастырып чыгара. 1970 елда дөнья күргән бу басма турында күренекле тюрколог, Алтай телләре белгече, Вашингтон университеты профессоры Николай Поппе булай дип яза. Исәнбәт хезмәте элегрәк дөнья күргән башка төрки телләрдәге табышмаклар җыентыклары арасында иң зурларыннан берседер. Әлеге томда табышмакларның гомуми саны 4170-кә җитә. Исәнбәт китабы табышмаклар җыелмасы буларак кына да түгел, табышмаклар белән бәйле күп кенә проблемаларга кагылышлы хезмәт буларак та игътибарга лаек. Фәнни эшчәнлек белән бер рәттән Исәнбәт әдәби әсәрләре белән дә халыкның күңелен яулый. Аның 200дән артык шигыре һәм 20 поэмасы басылып чыга. Күпчелек шигырьләре һәм кайбер поэмалары шул чор татар поэзиясенең иң яхшы әсәрләре рәтендә урын ала. Уракчы кыз, Бормалы су, Син сазыңны уйнадың, Туган ил җырларын халык үзнеке дип кабул итә. Шагыйрьлек сәләте Нәкый Исәнбәтнең тезмә юлларда язылган сәхнә әсәрләрендә дә ачык чагыла. Түләк һәм Сусылу опера либретосы моның ачык мисалы.
Автор драматургияның һәр жанрында уңыш казана. Комедия, трагедия, драмалары белән тамашачыларны театр дөньясына тартып китерә. Оның әсәрләре сәхнә таләп иткәнчә эчке интонациягә, индивидуаль характерларга ия чын кеше образларына бай. Сөйләм теле үткен, конфликт оста һәм тыгыз үрелгән. Бай иҗат мирасы калдыру өчен таланттан тыш чын мәгънәсендә батыр һәм эш атыда булырга кирәк. Нәкый ага тәүлегенә 18 сәгать эшли торган була. Галим татар халкының мирасын барлап, милләтебезнең үсешенә шактый зур йогынты ясый. Исәнбәт үзе бер дәүләт дисәк тә ялгыш булмастыр. Миләүшә Хәбетдинова белән Нәкый Исәнбәт яшәгән фатирда, аның эш кабинетында булдык. Архивларын актардык, хезмәтләрен барладык. Һәм әлбәттә тагын бик күп тапкырлар сокландык, таң калдык, бөек галим алдында баш идек. Исәнбәткә кагылышлы материаллар шулай ук Татарстанның Милли музеенда да саклана. Бүгенге көндә Татарстан Республикасы Милли музеенда Нәкый Исәнбәт аның тормыш юлы, иҗаты турында сөйләгән 200-гә якын экспонат саклана. Алар башка мәдәният эшлеклеләреннән аермалы буларак, аның шәхси архивы буларак түгел, башка язучылар, артистларның, мәдәният оешмаларының архивлары составында киләләр. Бу инде безнең фондларда сакланган, мәсәлән, фотографиялар аша без аның тормыш юлы турында, шулай ук замандашлары белән мөнәсәбәтләре турында һәм әлбәттә аның әсәрләре буенча сәхнәләштерелгән әсәрләрдән күренешләрне күрә алабыз. Шулай ук безнең документлар арасында аның туганнарына, замандашларына язган хатлары. Бу Әминов картинасы. Ул Нәкый аганы фольклорчы буларак сурәтли. Менә ул авылдан авылга күчеп, халкыбызның милли мирасын туплап йөреше. Нәкый Исәнбәт ул безнең инде танылган фольклорчыларның берсе була. Һәм имнәк менә татар әдәбияты, татарны халык авыз иҗатына нигезләнеп, ул үзенең 50дән артык пьесасын, драмасын, трагедияларын иҗат итә. Алар арасында сугыш алдыннан 1941 елда иҗат ителгән Идегәй әсәре мәсәлән безнең фондларда аның бүгенге көндә менә шушындый кулъязмасы да саклана. Монысы Хуҗа Насретдин. Бу экспонатны балалар бик ярата икән. Алар катнашындагы чараларда Хуҗа еш кунак. 45 елда ул инде Нәҗип Җиһанов белән үзенең Түләк һәм Су-сулу исемле әсәрен иҗат итә. Әлеге әсәр шулай ук бездә менә шушындый безнең ноталар җыелмасы да калган. Һәм белгәнебезчә инде үзенең әлеге менә эшчәнлеге, табышмаклар, татар әкиятләре һәм мәкаләләре безнең җыентыкларын төзү өчен 1968 елда безнең шулай ук Гапла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек булуы турында әлеге менә безнең документаль фондта сакланган әлеге таныклыгы да сөйли. Балаларга багышланган әсәрләре аерым игътибарга лаек. Аларның да нигезендә фольклор ята. Күреп торасыз, Исәнбәт халык авыз иҗатын саклап калу өчен генә түгел, бүгенгесе киләчәге өчендә ни кадәр көч куйган. Нәкый ага юлында нинди киртәләр очраса да, аларны Тукай кебек җимереп барды. Бер чакта да үзенең мәсләгенә хыянәт итмәде. Ул үзе утырткан эш агачына гел су сибеп торды. Һәм аның агачы төрледән төрле җимеш бирде. Исәнбәт безнең буынны тәрбияләде. Тиңдәшсез кыюлыгы, милләтне яратуы белән алдагы буыннарны да тәрбияләр. Дигән иде күренекле язучыбыз Аяз Гыйләҗев. Нәкый Исәнбәтнең балалар әдәбияты өлкәсендәге эшчәнлеге дә үзенә бер сәнгать дөньясын тәшкил итә. Аның куян маҗаралары, Мыраужан агай хәйләсе, ни өчен, ни булган яки 30 ялган, Бәрәзә Песие Мыраубай батыр маҗаралары һәм башка китаплары сабыйларыбызны тәрбияләүдә зур байлык. Гомумән алганда автор балалар өчен 100-гә якын әсәр язган. Исәнбәт яхшы тәрҗемәче буларак та әдәбият мәйданында дан казана. Иң күләмле тәрҗемәләреннән Александр Пушкинның Полтава, Бакча сарай фонтаны, Таш кунак әсәрләрен, Александр Грибоедовның Акыллылык бәләсе комедиясын, Шекспирның Гамлет, Король Лир трагедияләрен атарга мөмкин. Нәкый әсәрләрен кат-кат эшли. Эшләгәндә башына ял бирү өчен яза торган әсәрен туктатып, арага фольклор, сүзлек, әдәбият тарихы, борынгы әдәбият буенча ни дә булса кертеп эшләп ала. Шуңа күрә аның өстәле яки тирә-ягы күп төрле китаплар белән капланып беткәнлектән, ул өстәлнең бер буш почмагына утырып яза. Китапларын, язмаларын тәртипкә китерергә, кузгатырга һич рөхсәт итми.
Нәкы яшьтән үк дөнья әдәбиятындагы язучылар, философларны укып танышып барган. Кулына төшкән китапларның һәрбер хәрефен сыгып, үзенә кирәк булган фикерне ала. Үзенең карашын чагылдырып аркылыга буйга сыза, төрле билгеләр куя. Дип яза истәлекләрендә язучының тормыш иптәше Гөлсем Исәнбәт. Чыннан да, Нәкы Исәнбәтне китаптан айырып карап булмый. Китаплар аның балалык елларыннан башлап соңгы көннәренә кадәр чын дуслары була. Сирәк кулъязмаларны үзендә булдыру өчен галим барлык акчаларын сарыф итә. Шулай итеп, Нәкы яга татар халкының бай хәзинәсенә үрелгән уникаль китапханә туплауга ирешә. Үлми шагыйрь, үлми икән шигырь җирдә дигән юллар Исәнбәткә дә бик туры килә. Аның әсәрләре барда, ул безнең күңелләрдә яши әле. Күптән түгел Тинчурин театры Исәнбәтнең портфель әсәрен сәхнәләштерде. Бу әсәр инде якынча бер гасыр элек 1928 елда язылган, ләкин аның теле һәм актуальлыгы югалмаган. Бүгенге көндә дә бик актуаль, сүзләре тәмле, юмор фразалар дип әйтик, үзебезнең татарча әйтелгән бернинди тәрҗемәсез. Аны хәтта менә бүгенге көнгә яраклаштырганда да мин инсценировка авторы буларак аны шактый гына кыскартырга туры килде. Ләкин аның иң тәмле, иң матур сүзләрен калдырырга тырыштык режиссер белән. Һәм икенчедән ул бик тәрбияви. Чөнки анда бүгенге көнгә карата әзрәк түгел, шактый гына сатирик көлү булса да, ләкин ул бик актуаль. Тинчуриннар әсәргә яңа атама да биргәннәр, аферист буларак сәхнәләштергәннәр. Яшь буын бирдә үзен күрә ала. Әсәр тәрбияви функцияны да башкара. Аферисты үзгәрттек, чөнки ул спектаклендә сәхнәдә куелган иде. Галискар Камал исемендәге Академия театры тарафыннан, анда Ренат Абиташтиновлар уйнаганнар иде ул спектакльдә. Һәм теге портфеле кию дип куелган иде. Теге портфель кию, алары бар иде. Һәм режиссер да безгә әйдәле, без теге портфельгә карата түгел, портфель тирәсендәге кешеләрне ачык диде ул. Чөнки прокурор килде дә, ул үзе теге взятка җыеп йөрми бит. Кая бирегез? Кая мин монда урагырга килдем дип түгел. Андагы җирле үзидарәдәге теге алдакчылар, бурлар дип әйтегәндә караклар, алар үзләре мәгез куштаннар тәлинкә күтәреп җирләр. Шуңа күрә аферист бу төп каһарманның аферист булуы түгел, аның тирәсендәге аферистларны ачып салар өчен. Барлык үз заказларны да вакытында гадәттәгечә өлгертербез дип ышанам. Яшәсен! Гадәт дәүләт бер гаилә! Нәкы Исәнбәтнең әсәре ул вакытта язылган булса да, менә бүгенге көннең кадагына суга торган әсәр ул. Чөнки анда күп кенә кешеләр үзләрен дә күреп утыра торганнардыр. Инде тамашачылар үзләренең туганнарын, дусларын, белгән кешеләрен дип әйтик, сәхнәдән күрәчәкләр һәм таныячаклар. Идеге әсәрендә дә шулай ук бит. Менә хәзерге вакыттагы ватанны саклаулар, теге тугрылыклар, ярату, бөтенесе дә кергән менә идеге әсәренә дә. Тагын әйтә белмәдегез. Минем исемем Дри Гамбәт. Дри дип кенә йөртсәгез дә була. Менә без сезнең белән танышып та чиктек төхвәте миниктәш. Мин ни өчен гыйлем алдым? Шул халкыма файдам тимәгәч, кояш булып кемгә хаҗәт, башкаларга нурын бирмәгәч. Нәкы Исәнбәт гомер таңында ук үзенең яшәү максатын билгеләгән. Гаҗәеп ныклы һәм ихтыяр кеше белән шул юлдан тайпылмыйча изге максатына ирешкән, хөрмәткә лаек зур шәхсебез. Ул халкы өчен яшәгән һәм хезмәт иткән. Барлык уй-ниятләрен, бөтен көчен, гыйльмен халкына багышлаган. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген 20-нче йөз татар әдәбияты классика, Татарстанның халык язучысы, драматург, шагыйрь, тел әдәбият галиме, күренекле фольклорчы Нәкы Исәнбәтнең тормыш һәм иҗат юлы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейн. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.